Язмыш әнкәй түгел. Аямый да, кызганмый да. Ләкин кеше ничек кенә булмасын, әнә шул авырлыкларын җиңеп, шулай ук язмышы бүләк иткән шатлыкларына сөенеп, тормышын үреп яшәвен дәвам итә. Бүгенге кунагыбыз да нәкъ шулай. Аның тормышында язмыштан эләккән авырлыклар да, ләкин шулай ук язмыш бүләк иткән бәхетле мизгелләр дә шактый. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Эфирда янәдән язмыш тапшыруы. Бүген безнең чыннан да бик тә кызыклы кунагыбыз. Яшь кенә булуына карамастан, тормышның әшесен дә, төшесен дә, ләкин баллысын да татып караган кунак рәхим итеп каршы алыгыз. Бүген бездә кунакта Азат Фазлыев. Сәлам, Азат. Сәлам, Замира. Сәлам, баршагызга да. Азат, чыннан да, әгәр дә мин сине язмышның әшесен дә, төшесен дә, баллысын да татып караган дисәм, ялгышмыйм бит, дөрес әйтәм. Бу тормыш барышында, яшәвендә инде әлбәттә үземнең яшемә килгәндә ачылары да булды, төчләре дә булды дигәндәй, яхшылары да булды. Шуңа күрә туры киләдер дип уйлыйм. Менә син тормышындагы беренче кыенлык кашан килеп туды? Менә иң беренче яшь кенә килеш һәм җитди мәсьәлә алдына кашан килеп бастың син? Җитди мәсьәлә килгәндә ул ничектер беренчесе минемчә уйлавымча ул өйләнгәч. Ничек кенә булса да ул өйләнү уен-уеныш түгел икәнен аңлайсың. Тормыш икенче төрлегә үзгәрә бөтенләй. Инде син олыгаерга да кирәк, гаилә кешесе дә булырга кирәк. Шул вакытта иң беренче үзебезнең теге шәһәрдә яшәүебезнең, үзебезнең йортыбызны булдыруның һәрбер куышыны булдыруның шуннан башланып китте дип уйлыйм. Ул кыенлыкта булмагандыр, ул җаваплылык булгандыр. Ул җаваплылык, теге кыенлык дип әйтеп булмый, ул һәр кешегә, һәр кешедә була торган әйбер. Моны кыенлык дип әйтеп булмый, дәвит. Ләкин ничектер теге беренче тапкыр сыңгысы булсын инде. Истә кала торган шундый вакыт, һәм инде әле яшьтә вакыт, укыган вакыт, алсу да икебез дә бергә укыган вакытлар, бу ничектер икәү көрәшеп бергә җиңеп барган, хәтердә калган шундый якты мизгелләр. Әлбәттә, ул өйләнгәнче бит әлбәттә сорауларны әтияне хәл итә. Шулай бит инде. Монда инде гаиләң булгач инде иң беренче үз җилкәңдә авырлык тоясың инде. Ничә яшь идең син өйләнгәндә? 21 тула иде. Субханаллах. Яшьләй әрәм булды. Юк, нәрсә дисәң дә, мин бик шат. Нәрсә белән бәйле иде ул син өйләнергә теләвең? Ул мәхәббәт идеме, суны югалтырга теләмәү идеме ул? Җүләрлек идеме ул? Нәрсә иде ул менә шулай? Вакыты, сәгате суккан булгандыр дип уйлыйм, чөнки әйтәләр, язмыштан вакытыннан калсаң, өйләнмәскә дә мөмкинсең дип. Әйт, дигән чиктер. Вакыты суккандыр, бергә укыган, мәхәббәт, ничектер икебезне бергә күрү. Менә җиннәребез туры килү дип әйтим мен. Әйт, шуннан без ягынып киттек һәм 8 ай йөргәннән соң без өйләнешергә булдык. Язмыш кушу инде ул. Әгәр дә күкләрдә никах укылмаган булса, ул ничек кенә теләсәң дә, теләмәсәң дә, ул бер нәрсә эшләп булмый. Шулай бит инде. Шуңа күрә теге кайбер кеше әйтә, ой, бик иртә өйләнешкәнсез икән дип. Алай дисәң дә, бүгенге көндә бик тә бәхетле. Алла бирсә киләчәктә иртә әби бабай булсак та, инде вакытта бар әйберебез дә була үзебез өчен яшәп. Иншалла, шулай булсын. Менә иң беренче кыенлыклар дисең, иң беренче җаваплылык ул, хәтерлисең менә булса эпизод менә иң беренче шулай килеп туган. Безнең без бит укыганда әйләнештек дип әйттем бит. Ничектер авырлык дип эпизод дип хәтердә калган әйбер бар минем. Без икебез дә студент, икебез дә укыйбыз, алсу әле вакытта эшли музыка училищесында, мин охранада эшлим. Укыйсыз да эшлисез дә? Укыйбыз да эшлибез дә, һәм инде төнлә инде бер көн эшлим, 3 көн ял итәм. Ул көннәрдә инде мин таксига чыга идем. Таксига чыкканда, ул вакытта әле мондый теге телефоннар белән түгел, смс кына килеп, навигатор дигән әйберләрдә ул вакытта юк әле, өйләр эзләп җөреп шундый күңелле вакытлар. Һәм ничектер яңа айлардан соң ошо январ айлары, гыйнвар айлары булгандыр. Безнең бөтенләй акча бетте. Чөнки без ул вакытта кулай торактан 12 квадраты 6лы бүлмә алган идек. Кредитка ул вакытта 550 мең тора иде ул. Кредит калып беренче күчкән генә вакытлар, инде декабрь айында эшләгән акчадан без фәрдәләр алып куйдык инде ул вакытта. Менә шул тәрзәне бизәдек инде без. Ничек тә булса. Январ айында ничектер акча бетте безнең.
Әтиәнигә дә кайтырга әллә ничек. Машинаны да куйдык, бензинга акча юк салырга. Укырга барасы бар. Ничибез алсы белән. Икесе дә 100 сум акча. Ул вакытта 100 сум әле бар дигән сүз. 40 сумын кибеткә, 60 сумын юлга. Һәм барайдык, укыга барып ашамыйдык. Кире кайтып китә идек. Һәм инде ничектер менә бер атна гына вакыт булды ул безнең бит шушы. Барыбер шунда үзеңнең кадереңне, теге ничек дип эшләп тапкан малыңның кадерен белү. Мин моны әйтә алмыйм теге ачы язмыш дип, бит ачы вакытлар дип. Ничек истә калган шундый бер хатире эпизод. Син бит Әтнә ягыннан, шулай бит? Әтнә районы. Туган ягын турында сораштырыйм әле. Нинди авылдан син? Кушер дигән авыл безнең. Динар Закиров җырчы бит, шушы авылдан безнең. Авылга Илнур Закиров шулай. Илнур Закиров, Камал театры артисты. Безнең инде әтиәниләр гел эшләгез, алар үзләре эшләп үскәннәр. Шулай бергә эшләгез, шуланда эшләргә кирәк. Авыл кайтып торабыз. Чынлап та ничектер бераз борчылдыра. Без уйнап үскән җирләрдә уйнаучы юк. Без туган шаларда шушы юк, кышыткан баскан, агач үскән, ашыт буйларында да ничектер бераз менә бу әйбер бар. Күңелсезрәк. бар. Менә син балачак, ул бит бәхетле балачак, шулай бит? Бик бәхетле балачак. Нишин дигәндә, хәзер балаңны урамга чыгарга җибәргә дә авырый бит. Безне элек ничек сукыйнга төшеп җибәрә. Малай батсаң бәреп үтерәм. Дип шулай дип суга төшеп җибәрә. Ничектер без иртән чыгып китә идек, кич кайта идек. Ашыйсыңмы син, ашамыйсыңмы син, ансына сорашып. Ничектер рәхәт балачагы, иркен балачагы дип әйтәсем килә. Менә болынга чыгып шауып жүргән кебек рәхәтләнәм бит. Хәзер ничек? Урамга чыгарга куркабыз. Авылга кайткач та куркабыз. Чөнки асфальт юл, машиналар чыгып йөри, барсында ничектер үзләренең дә рәхәте бардыр, ләкин аларның икенче дөнья хәзер. Мин инде әйтәм, малайларга әйтәм, бездәге кебек мәйтәм рәхәт вакытлар булса, мәйтәм икенче төрле булыр иде. Шулай. Син бит абый белән апа белән үскәнсең, иркә малай булып үскәнсеңдер. Мин 3нче булгач, миңа инде абый белән апа иркә дип йөртәләр. Мине әни иптәшкә кыз алып кайтам дип, ул вакытта бит инде бер нәрсә дә юк. Үзенең туган көнен алып кайтам дип 5нче январга әни мине алып кайткан. Анда 5нче январда инде 5нче январ безнең туган көне. Минеке дә 5нче январ, Алсуның әтисенеке дә 5нче январ. Шуңа күрә ишебезне без кәҗәмәгезләр алып кайткан менә сәгатьтә суга. Дөрес. Ничектер иркен яшәдек. Мин әйтмим, безнең теге барай бердә алып бирделәр дип, менә тиешенчә генә артын кандырмадылар да. Шуннан соң инде теге ачта яшәмәдек, алгыша тукта, өстебездә киемimiz дә булды. Безнең әти бик тырышы. Кайсы син әниең кырысрак булгандыр, әйме? Мин ничектер әниеңне хәтерлим синең. Кырыс мәктәп директоры. Авылда бик горурланам. Әни белән дә, әти белән дә. Безнең әти бер кайчан да кешегә юк дип әйтә белмәйде. Төнлә кеше килсә дә, Казанга кирәкмән, кая больницага, бөтен җиргә алып чыгып китә. Ул бер кайчан юк дигән сүз юк. Кеше керсә дә, нитсә дә үзенекен биреп чыгара. Әни инде безнең шулай кырыс мәктәп спорт залын төзеткәндә, безнең инде агач спорт зал иде, искергән. Әни инде ул вакытта бит инде финансирование булмаган микән инде ул. Колхозларга йөреп шулай итеп төзәтте, мәктәп спорт зал төзәтте. Шунда инде әти әйтә, син кайбер кеше мәктәптән ташыр иде. Син мәктәпкә ташыйсың. Безнең капка буягандан буялар бар инде, капка буядык та. Шуны мәктәпкә шунда җитмәде, алып чыда китә бөтен нәрсәне. Бик кырысы. Мәктәптә дә мин әйтә алмыйм, 5легенә укыдым дип. Әни мәктәп директоры булгач, икеләтә җаваплылык булгандыр әле ул. Ничектер белмим, җаваплылык булса бәлким укыганда булыр иде. İşçilerde buldu. Yani indi linikaya da çıkarıp sügeydi. Fazliyev tip oğlum tügül, Simya mektepte malay tügül. Sen okuşu Fazliyev tip. Şonda iste kalgan mezgiller var. 2 kilo alganım için sizi bastırdılar bizni. Linikada indi barımızda. Min de çıkıp bastım Fazliyev. Sen nerse jetmi? Sen niye okumuysun deyip. Yani koytkan şilega bitelerden iste kalgan. Rahat balacak. Әти белән без җәй көннәрендә амбарда эшлидек.
Әти біздің сушылкада эшлейді, киптірвей бірінде. Мен шында эшлейдім. Әти эшлей алмады. Мен генә калайдым. Ниченче класста булган икән. 5-нче класстардан шунда эшләгәндер ел сайын, укуны укып бетергәнче. Шуңа күрә эшләргә дә өйрәттеләр. Безнең иртәмән теге мен карыйдым тәрзәдән, әни безнең анда урамның мәктәптән менеп килгәндә шундый бурма җире бар. Әйтәм, әни күренми микән тегеннән дип карыйм. Әни күренә башланса, шуып чыгып, хайван аслары кырып бетерәсе бар тиз генә, эш күрсәтергә кирәк. Шундый матур мизгелләр. Шулай рәхәт балачак. Урамда безнең азатлар күбәйә, кичкенә азат, дәү азат дип йөртәләр. Мин кичкенә азат инде. Чөнки аның буе озынрак иде. Мин кичкенә азат, әлдә кичкенә азат дип йөртәләр кайвакытта. Кичкенә азат кайткан икән дип. Урамда бик күбәйә, шаугыр килеп тора иде. Без әлдә хәтердә без инде безгә кунак кызлар кайта иде, минем сыныкашлар кайта иде. Ул вакытта бит әни әти әйткән, бәрәңге бакчасының шүвен ута бетергә тиеш. Буларныкы уталып беткән. Хәзер нишләргә? Булар безнең кич белән без шашлык пешерәйдек. Аның да иштәләр инде хәзер бит. Һәрбер кеше морозилкадан кичкенә генә ит кисәк алып чыга. Әти әнисенә әйтмешче. Алып чыгайдык та шуны җыйдык та, бер җигеткә тапшырайдык та. Анда нинди генә ителәп мәгәндер инде, мин белмим. Анда шиби дә бар, башкасы да бар. Бүтән җыеп чыгайдык та Marina aytıp, kişi bilen şaşlık pişirəbiz indi. Məktəb vaxtı su qıynara çıxaş, aşıtmayla. Məktəb biz bugün çıxalmayırız. Məktəb alavutalarını, məktəb əni uta bitirə qışdı. Məktəb biz zoruyu bizim baxışa. Məktəb biz iki ögünə uta bitirəmiz. Məktəb bizden, benim seni kəşinib, kuş yigiti yaratıp yeriydim. Qızıqım indi. Mənə şunu oңайlaydı ol bilsən şu vaxtda, evet. Hadi kuş yigiti bidin seni keşte oğlan türü. Emek aybet oldu. Bular kilder 10 kişi jıyılıp. Biz kirip bastık bakışağa, her birimizge bir burazlardan. Mine 15 minutta otağı bitirdik bütün dersini. Mine biz tüçebiz diye görünüp duran bütün derslerini. Etem eni ezir. Gittik. Şokanı indi. Birbirimize yerden edelim. Dostluk tabi değil. Dostluk şunday rahat vakit değil. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Азат Фазлыев. Азат, әйтәләр бит әле, сандугач сайрамыйча түзә алмый дип. Ул җырлыган кеше, ул тугаштан да җырлый башлыйдыр инде. Миңа аны бер кемдер әйтте, хәтерләмим, инде бер галим, бер бик акыллы, бик укыган кеше әйтте. Бала сөйләшергә соңрак өйрәнгән кебегәйме, ләкин ул җырлый белә. Игътибар иткән бармы? Бәбәй ул җырлаган, бәләки чакта ук җырлаган тавышлар чыгара. Ул җырлый, ул туганнан ук җырлый. Менә аны бары тик җыр иттереп, тавышын инде җырга салып җырлау, ул инде бала ниндидер бер яшькә җиткәч кенә күренә. Шулай бит инде. Менә син шул яшен хәтерлисеңме? Кайчан син үзеңне менә шын итеп менә җырлый башлаганыңны? Мен инде безнең бит әтиебез гармонист. Әтием минем гармонда ойнаушы инде. Первый парень в деревне дип әйтәләр бит. Менә шартып әйткәндә bütün бәйрәмнәрдә инде ул уйный торган булган. Элек бит әле ул сугым вакытлары мал суйганда аштан ашка гел һәр вакыт йөри торганнар шулай бит. Уйлар, проводлар bütün нәрсәдә инде. Узатканда әйткәндә дә гөрүнәп җиргәннәр. Ни минем шулай ук җырлый. Мен хәтерлим, кичкенә вакытта менә үземне хәтерли белә башлаганнан, миңа әнинең әнисе әби инде. Миңа алып бирде шуны кичкенә генә гармон инде. Мин унидар mesela шыңгыр ике якка тарта идем, ничек кирәк теге. Үземчә җырлыйдым, шуңа белән шулай кушылып җырлыйм инде. Аннан соң минем кайткан сайын җизниләр инде мунча алып кирип җырлата башлаганнар. Мунча алып кирип җырлатыр. Әйдә акча бирәм. Апа инде минем энем бер җырлар теге айкалашуларыбыз, шайкалаш. Ул вакытта бит сөйләшә дә белмәгән, шуны айкалашуларыбыз, шайкалашуларыбыз дип мәктәптә балалар бакчасыннан катнаштыра башладылар. Теге ничектер махсус, теге шушы юнәлештә китер дип тә уйламаганнардыр инде. Аннан соң конкурслар, әни үзе киемнәр тегеп, түбәтәйләр тегеп, мине сандугач кирде күңеле, фестивальләрне алып бара башлады. Әтнәгә инде, аннан соң инде республиканскийга китеп. Теге ничектер аларның өлешләре зур дип уйлыйм. Бүгенгә алар үз теләкләре белән бу bildiler alar.
Ondan sonra ayttılar, ah, malay qaytып та кіргенің жоқ деп, үйленішке ішіне гастрольдермен ери башлағаш, qaytып та кірген жоқ, ішке урнашырға керек деп, олар бітін іліктен қалған, официально іш боларға дейіш, ішке урнашырға керек деген, ләкин ondan sonra иелештілер. Шындырсын еткенде, мына бұл кішкенен қатырлейм, жырларға яратқанны. Менің видеокассеталар, Зейнеп апаларының Зифарави білен, Салават, Рәсим Низамовның кассеталар түзіліп тұрайды енді бізде. Түзіліп тұрайды. Мұнша ташларда мына шул ничектер элек бигерәк тә менә рәхәт булган икән дим. Рәхәт мизгелләр. Менә сагындыра торган аларның җырларында үстегән. Менә шушы җыр бит инде сезне Алсу белән таныштырган, аңлавымча. Хәтерлисезме, Алсуны беренче тапкыр күргән вакытың? Менә хәтерлим, әле бер көнне дә искә төшердем. Бар бит әле безнең Бауман урамы. Бауман урамында 2000 ел безнең Казанымызга 1000 еллыгы дип. 1000 еллыгы вакыты безнең районнан шулай ук бик талантлы җырчы Зөлфәт Фәхретдинов ничектер без әтнәләр белән менгән вакытлар, без мәктәптә укыган вакытлар һәм бу миңа шунда Алсулар белән ул таныш. Ул бит ни күбрәк җырлап биргән егет. Алсулар ул вакытта Саф хисләр төркеме ikisi күрештеләрдә инде. Артым әйтәм, кем бу? Саф хисләр төркеме. Рәсмән шул вакытта күрешкән. Ләкин без әле аннан соң 5 елдан соң гына бергә укый башладык. Саф хисләр төркеме, мен җырларын беләм, Кырказлары, башка җырлардан беләм. Әйтәм, Саф хисләр төркеме. Әле укырга кергәч тә егетләргә диска сатып алып кайттым. Беренче курслар. Әйтәм, шушы кыз әйтәм, укый безнең факультетта, әйтәм, Саф хисләр машинада акыртып йөреп. Кем уйлаган бит? Кем уйлаган? Ул вакытта бит инде өйләнешермен, яратырмын, бергә булырбыз дигән уй белән түгел бит инде. Юк инде бөтенләй. Инде бер фанат кебек кенә тыңлыйсың бит инде Саф хисләр дип. Саф хисләр, дисклар чыккан, всё безнең алар мишенинде алар йылдызлар әле анда түгел. Теге йылдыз артист булам дигән әйберне башта да уйда да юк иде ул. Миңа теге тотына алмый торган әйбер кебек ел. Ул син институтта укыган вакыттамы? Институтта укыганда да инде. Син бит педагогика институты музыка факультетында. Аннан соң мин Айгөл Бариева төркемдә эшли башладым, Фәрид Алсуда эшләп алдым. Аннан соң Рәсим Низамовта мен карыйм, әйтәм, Рәсим абый, әйтәм, колык кылышабым, әйтәм сезгә. Рәхәт инде әйтәм концертта. Мин аппаратта утырам, аларның звукооператорлары. Син җырламыйсың? Юк. Звукооператорлар, мен битне звукооператор эшләдем мин артистларда. Залда утырам, битен кулчы бар. Әйтәм, безгә насип булмас инде бу, шундый хыял бар. Рәсим абый шул вакытта әйтә, "Менә бер шылма, ул көн килеп җитәчәк сезгә дә, эшләргә. Шуннан соң мине чыгарып җырлата башладылар концертларына. Мен шу астан мотор киемнәремне киеп, оператор булып утырам, тавыш операторы. Шуннан соң үземне җырны куям да чоп чыгам сәхнәгә. Мен анда теге үзенә автоматика күчә торган итеп куясың әле. Чоп чыгып җырлыйм да, ике җырны тик каккан казык кебек бер урында басып торып, куркып кына җырлыйсың, кире чыгып торасың. Менә инде беренче тапкыр 5 елдан соң институтта күрештегез, әйме? 5 елдан соң институтта күрештек. Мәхәббәт нәрсәдән башланып китте соң? Менә иң кызыгы. Без бер хорга йөри башладык, Хыял дигән хорга. Ул инде уйный белә, Алсу инде баянда уйный, фортепиано уйный. Мен нәрсә беләм инде? Мен безнең авылдан мен күргәнем дә юк. Мен нотасында белмим, бер нәрсәсендә. Ул музыка училищесыннан соң. Музыка училищесыннан соң. Мин бөтенләй минем теге музыкаль белем булмаган килеш мин килдем. Шунда өйрәнәм инде, укырамлам, коридорларда күрешәбез. Җырлар иҗаткәнен белдем дә, миңа җырлар кирәк. Шундый матур фортепианода уйнап утыра бер кыз, анда безнең подвал бар инде, подвалда бер бүлмәдә уйнап утыра. Әйтәм, кемнең җыры бу дим. Исәнмесез дә юк. Кердем дә ул вакытта инде беренче курста бит, инде хәзер ныгып киләсең. Әйтәм, кемнең җыры? Минем җырны әйтәм, миңа сат дим. Юк ди, сатмыйм ди, моны да икенче җырчы җырларга тиеш ди. Ул әле монда Тулайтракта, Ленинский сайтта Тулайтракта торган вакытлары. Ничектер бу җыр кирип калды да, авыр чакта дигән җыр бу. Мин моны яңа ел бәйрәмнәреннән соң килдем дә, шул Ленинский сайтта басып торам. Шалтыратам. Әйтәм, бик иртә автобус килде безнең авылдан. Шалтыратам, ул бит йоклап ята. Әйтәм, Алсу, миңа теге җыр кирәк, миңа сат 500 сум бирәм. Вакытта. Теге каранаш, диде, ярар диде. Алсуның
шундай гадәте бар, bir ярар дип әйтә икән, ул бүтән сүзенә кире кайтмый. Һәм бу җыр миңа булып, аннан соң мин бит әле вакытта аранжировщикларны да бик белеп бетермим. Ул аранжировщикларны шушы егетте эшләтеп карадым. Ничек шулай бәйләнеп китте безнең. Аннан соң радиоларга бирешеп инде җырларны шушы җырга бәйләнеп китте дә безнең. Аннан соң йөри башладым. Артыннан бүләкләр ясап, әле дә хәтерлим, аның 25 февраль туган көне мин аңа соңгы акчаларыма букет алып килдем. Букет алып кирип бирдем, аннан соң көндүзү китердем. Әйдә кич белән дә бу инде уңайсызланып кына маңа әйтә торган булганнар, Фазлыев синең арттан йөри. Ул күренә Фазлыев синең арттан дип. Кич белән дә бу яра килеп кит, туган көнгә без монда утырабыз, анда однокурсниклар инде һәрберсенең курсташлары белән. Мәйтем юк инде, миндә теге ялдырган булам бит инде юк инде. Кил инде, кил, анда беләсең син аны барсында. Шунда килеп, шәйләр чып ашап, аннан соң мен бөтенсен алып киттем әле. Кинотеатрга тиеп, шуннан әкрен генә дискотекаларга йөри башладык. 8 мартка бүләкләр биреп, менә шуннан китте инде. Җырдан башланды. Җыр безне ничектер якын айтты. Шулай. Гаиләгез чыннан да бик матур, субханалла. Мин әле үземдә хәтерлим, беренче елларны алсу мәктәптә бит әле укытучы булып эшләгән чаклары шулай бит. Менә ул тырышлык, бу гаиләнең тырышлыгы һәм гомумән алсу белән затның тырышлыгы ул чыннан да ул сокланырлык. Бер эштән дә куркып тормау, менә буламы, булмыймы тотынып эшләп карау. Чөнки хәтерлим, син хәтерлисең бит әлбәттә фотоаппарат, әйбет. Алсу фотоаппарат тик ятмасын әле диеп, ул инде фотолар төшереп, ничек тә булса гаиләгә акча эшләү ягын карыйдыр, шулай бит. Ул мин ул вакытта эшлидем. Әлбәттә инде диджей булып эшләгән вакытлар. Ничек тә булса да мин фотоаппарат алып куйдым, әйтәм. Фотографта булып китермен әле дип. Кредитка бит әле ул вакытлар. Без әле вакытта 3 бүлмәле квартираның аяз туган вакыт. Бер бүлмәсен 3 бүлмәле, 3 бүлмәсендә 3 төрле кеше, берсендә без яшибез. Аның белән бик горурланам. Ул ничектер ир генә эшләсен әле дип ятмады. Бер кайчан да ятмый да, ничек тә булса да теге аның ягыннан поддержка көчле. Теге ул бит булышам ди, безнеке бит ул ди. Икәүбез аны тизрәк түләп бетерәбез. Шулай барды. Һәр вакытта да ансы буенча миңа бик тә рәхмәт. Ул Алсунаның һәр вакыт мин электән үк хәтерлим, аның шундый сүзе бар иде. Азатны күтәрергә кирәк, азатны чыгарырга кирәк, азатны, менә ул бит матур җырлый, аны азатны күтәрергә кирәк. Ул һәр вакыт шулай дип әйтәдер. Афәрин дип әйтәсе генә килә. Эфирдә язмыш тапшыру, без Азат Фазлыев белән бик матур әңгәмә корып торабыз. Азат үзенең бала чагын, яшьлеген, алсу белән танышкан вакытлары турында сөйли. Һәм инде бүгенге көндә син зур гаилә башлыгы. Субханалла, 3 бала әтисе син, әйбит. Ул шуннан да ул шул хәтлек зур бәхет. Балалар, аның инде әлбәттә мәшәкатьләре дә күп, эше дә күп, әлбәттә борчулары да күп инде аларның, сүз дә юк. Ләкин аның бәхете күбрәк. Менә мин тапшыру башында язмыш сиңа сынаулар белән бергә шатлыкларын да бирә дип әйттем, әйбит. Һәм менә сынауларына килгәндә иң беренче зур сынау ул әлбәттә әниең белән булган хәл, шулай бит. Менә бәлки мин синең авыр яраңа кагыламдыр, әгәр шулай булса гафу ит. Шулай да сорамый булдыра алмыйм. Менә бу әнинең авыруын беренче тапкыр ишеткәнеңне хәтерлисеңме син? Ул бит инде үзенә күрә бер хөкем бит инде ул. Менә. Минем әти-әни алар бер кайчан теге күңел төшергән яраткан кешеләр түгел. Мин хәзерге вакытта менә концертларга йөргәндә, теге әти дә юк бит, әни дә юк. Сәхнәгә чыккач та әйтәм, алардан соң әйтәм, мин еламаячакмын. Чөнки миңа аның өчен рәхмәт итмәячәкләр. Әти белән. Әни белән хәтерлим әлбәттә. Хәтерлим, Балтач районында юбилейга кайттык, балалары безне бүләк итеп кайтардылар. Минем Зәңгәр чәчәк дигән әнигә багышланган җыр бар иде. Махсус шушы җырлар кайтардылар. Шушы җырны җырлар алдында миңа әйттеләр, әни дә шуны шир икән. Алсу әлдә әйтә, ничек син җырлап чыккансың, мин хәтерләмим ди, белмим ди. Ел теге ничектер теге шок халәтендә булган әйбер. Biz bit инде шундай бер теге итәбез. Всё, бай бер булды икән, димәк, всё. Бетте дигән әйбер, әйбет.
Теге бар икән менә тапшыру караучылардан да андый әйберләр бар икән, бары тик көрәшергә кирәк. Ел вакытта әлбәттә инде ул теге ничектер мин бөтенләй икенче әйбергә киттем. Мин ул бәйрәм дә калмады, ни дә калмады. Без иш туган, бер белән шалтыратыша башладык. Ул сайтта дөрес түгелдер ул ди, әйдә яңадан тикшертәбез ди. Әйтәм, әйдә башка җиргә бардырабыз, башка җир ышанасы килми бит инде. Әлбәттә. Ул ышанасы килми, эшләп йөргән җирдән теге әланы үзен мәктәптән укытучылар мәҗбүр җибәрделәр. Ва менә шунда минем шундый нәрсәләр бар әле дип бар тиз генә дип ул үзе дә барасы түгел кеше бит әле. Ул бит инде авыл кешесе бигрәк тә эшкә иткән, эшен ташларга ярамый, малларын ташларга ярамый, шундай белән запрограммироваться иткән дип әйтәсең, шартып әйткәндә. Үзләрен бөтенләй карамыйлар. Аннан соң без йөри башладык. Һәм без хәтерлим әти белән чыктык, шушы больницадан чыккач, бераз вакыттан соң инде без урамда сөйләштек, әйттек, әйтәм, без сине, әйтәм, по-любому ишетәчәкбез, әнигә. Әти дә шул вакытта җылап, әни дә инде теге ул юк булмый, әйдә китәбез, чөнки безгә соңгы стадия куйдылар. 4нче стадия булмый, кайтыгыз диделәр. Ләкин без 7 ел шушыны белгәннән соң да әни 7 ел яшәттек. 7 ел көрәштек. Бармаган җиребез калмады. Инде теге бар әйберне сатып бетердек. Машиналар нәрсә сата алдык, без башын саттык. Шетлегә дә җибәргә дә, дарулар да алып кайтырга. Анда бер дару 300 мең тора иде. Кадату башкасын яшәттек. Бар ничек кенә булса да, әле без 7 ел тумаган аныкларын күрергә ничектер вакытын озынайта алдык дип әйтәсем килә. Шуңа күрә нинди генә нәрсә куйсалар да, ул үзе дә көчле. Кеше ул яшәде, мин булмасам, авылга аныкларым ким янына кайтачак. Аның башында шушы булды. Һәр вакытта да мин булмасам, авылга ким янына кайтачак. Барбы әтигез мин пешергән кебек пешерә алмаячак. Балалар дип әйтәм. Балалар, аныклар, ул бик каты ярата инде, безнең малайлар да җәй буе менә әби каникул башлангачта авылга китәләр. Ул yerдә Зифаның да күрә алмады. Калган барлык аныкларын да күрде. Миннән Зифаның күрә алмавын нәрсә әйтәм, әни китте, Зифа туды, әнине урынына дип уйлыйм. Чөнки ул безнең әнинең йөзе. Ныгышаган әйбер. Әйе. Түгәрәк, зәп-зәңгәр күзләре, безнең идә аның характерына хәтле менә әни кебек ул идә әти килә иде безнең. Әти исән вакыттан авылда килә иде, әти бик авыр кичерде. Әнине китүен, ничә ел бергә гомер иткәндә булгандыр. Тишеләре дә. Әлбәттә, инде тормыш булгач төрле вакыт була. Төрле вакытлар әйтәм. Ләкин элек сиздермәделәр мәхәббәтләрен, ләкин әти яни киткәннән соң biz инде аңладык, шынап та яратып яшәгәнен. Әнинең 3 көн сайын килә иде Казанга. 3 көн сайын Зифаны күрергә, без кайта алмаганда. Әбиң кебек матурсын дип. 3 көн сайын килә иде. Тагын нәрсәне күрдем мин. Авылда 3 көн сайын бу Рафаэльне шәтергә дип әйтәләр. Авылда әнинең зиратына барай. Ул анда шешәләр утыртып теге аның Жылан дип сөйләгәчтен күңел тула. Шешәләрен утыртып, 3 көн сайын сулар сибеп, бик сагынып яшәде. Ул теге элек бит инде авылда нәрсә бар иде. Балаларга ярдәм итү дигән әйбер. Маллар асрыйлар инде. Безнең инде малны суйгачтан без 3 бала, бер саны Азатка, бер саны Маратка, бер саны Розага, бер саны безгә дип әйтәләр, калдыралар. Әти әле әни киткәннән соң да 2 ел асрады. Әнигез мине кичермәячәк. Малларны авыр булса да инде теге арткан вакытларда булгандыр. Аннан соң инде малларны суйганнан соң менә бу соңгы ел инде теге бу тормыштан китер алдыннан 60 бройлер алды. 60 бройлер теге итләтә булыш бройлерлар теге тавыклар табылышымыз дип 15-әрне үзе суйып, җылкып,
Пакетларға Озат, Марат, Роза деп бөліп 15-леріне әзірләп қойып кетті ол дүниядан. Өзімдікі 15 қалсын деп. Кетер алдынан да кеш білән апайға шалтатып жылады. Негізіне қайтарышын бітін нәрсемді беререйін деп. Ол аны ойламағандан, кіші сезе деп айтылар бітінде. Кіші башта ойлады, қол салған мәлі деп соғанып кетті, мен айтып соғанып кетті деген. Yok, қол салып түгіл, ерегі түзмәген деп ойлаймын. Чүнки ерек білән ол больницада кетіп барды енді. Шуңа күрә мәхәббәтләре болған. Бұл мені сүйіндірі. Нешкіне болса да, 51 күнінде бір танышымның ішіне кірген, оланы әтені ғымырында көргені жоқ. 51 күнінде әйткен Азатқа айтегіз әлі, мен барып орнаштым барса да ебет деп. Қара сен аны. Мен шындай сүйіндік. Шуңа күрә не дегені бақылары болса да, бір-бірсін яратып барып яшам. Идеал кішілер болмай бит енді. Кемшіліктері де бола, ғайлелер де ол бірсі-бірсіне яратам деп кенә тұрмайлар. Өзіміздің ғайледе де шулай бит енді. Менә мәселен, сен де ол соны бик яратасың, ол да сені бик ярата. Лекин, мәселен, мен де шулай иремне бик яратам. Лекин biz aytkalashmishdir, әлі бүгін ертеңгіні aytkalashib aldık. Onsuz болмай бит енді ол. Лекин ол бит әлі мен аны яратмайм деген сөз түгел бит енді, шулай бит. Ол һәр гаиләдә була. Ол дәшмешегенә мен калса керсенчә бер-берсен яратмаган кешеләр, битараф кешеләр әрләшмиләр. Шулай бит. Тамашачылар да минем белән килешәдер дип Азатҗылар тәртибенә. Харайбер. Безнең анда режиссер җыла бутыра битimiz җыла Харайбер теге калган. Теге безнең көрәшү, һәр бер нәрсә көрәшү. Күрәшсіз бітірге тиіш түгіл бір айбірді. Міне, нем деген тұрмышта нәрсеңіне болса да, шиыр бойынша болса да, башқа айыр бойынша да, сен күрәшіге тиіш сыңымнан нек күрәшмәдім деген айбір, итмәсін үшін. Міне, бізге болмай деген жерден біз 7 ел ешеттік. Күрәшіп. Кімдір қол сілтерге кімлемді, менімше қол сілтерге ярамын. Міне, бұл теманы қоғылмышы бұлдырамын. Сіз бетінде әнелеріңізге ярдәм ету мақсатынан хайрия да иғлан еттіңіз бетінде. Аның бірінде ғайыбы да жоқ, ол бүтін кішілер шулайды, балаларға да, әнелерге де ешетәсі келуден бетінде олай бет. Ләкин шушы изге ғамәлден кішілерінің жүрегі жетіп берген шушы садақа, ол бет садақа ақшасы әйбет. Кіші аны көңілі жетіп берген екен, ол енді аның ол ақшаны алдағы язмашы, ол кішіні бұршырға тиіш түгіл. Ол алған кішінің жауаплылығы шылай бет, ол жауаплылық сенің үсті. Ләкин шул хәтлік әшәкі сөзлер тараттылар, міне ақша жеділар деп бірей-біріне айтасы келе. Мұнда біргене бар хүкімдер, ол Аллах тағала. Шылай бет. Біргене хүкімдер. Ләкин ол сеңа бар ауыр болып ишетілі. Шылай бет. Бұл айбір бойынша айталар, әлі де айтушылар бар. Бар, хәтта меңа да язалар. Неше ел вақытызды, Ильяны білмегеннен айтар мекен. Біз нешіктір шарасызлықтан мекен енді ол бізге бик тиз керек дегеннен соң біз анда бит айбірінде сатып үлгірмескен мүмкінсін. Башқа айбірде нешіктір артистлар, ижатташ дусларым бик қатты поддержать етіп, олар инициативасы білен башланған айбір бұл айбір. Мен де ғымырда ойламаған мұндай айбір болар деп, çünkü біз өзіміз хайрия концертлар ішлейдік. Өзіме керек болар деп, өзіме керек болар деп, көз алдыма кетірген айбір түгі. Бұл Башқұртстаннан Ушалыдан қайтып барғанда, мен интернетта өзім көріп алған айбір бұл. Мен өзім де yazған айбір түгіл әлі бұл. Көріп алған айбір, бек көп сөздер айттылар. Шынап та ауыр болды. Үйде бар бізға да, бигеректе бізге, нешін дегенде біз ижатта болған кішілер болғаштын, әр бір жерден кебеткен кіріп ипи алырға татарлар жоқ мекен, әйбірлер әйтмәсілер мекен деп. Қыш күні мен жайгой әкемлен ердім. Кіші анда түгіл, шушы долықларны, кредитларны бітін нәрсен түлер жайгой әкемнен. Андан соңынан алсойын мен оларға керек байтып жерге алмайсын, әйді базарға түшіп, ал енді шерлейсін бет қазір. Апайларға әйтіп, мейтен бір өге де әйтесі олма, мейтен бәк ақша керек. Апайларға әйтіп, апайлар сөктіріп кіне мен қышқа екем алдырдылар. Біз ол ақшаның бүгін күнде, тағын қабалап әйтесім келе, ол ақшаның бір тиінді алмадық. Біз әнеге жиылған
Мен хәзер хәтерләмим, минем социаль челтәрдә дә бар, аңа язылган пост, исемнәре белән кемгә күпме сум акча бирелгән, кемгә күпме акча җибәрелгән. Без бу акчаларны 7 инвалид балага бүлеп бирдек. Берсе хоккеист малай булды бит әле аңа бит. Менә безнең Фазлыев дигән, шулай ук. Әни исән вакытта февраль айы, әни безнең мартта китте инде. Февраль айы мин түзә алмадым уже кешенең шу хәлеттәге әйберенә кайтып апайлар белән сөйләштем дә инде. Мәйтәм, мәйтәм табырбыз. Анасы мин чыктым зур абзыйларга. Аларга рәхмәт, договорлар төзеп, алар миңа акчалар биреп шулай иттереп. Әнигә әйттем, мәйтәм акча булды, аңа әйтмисең бит инде турыда. Мәйтәм акчаны икенчедән таптык, мәйтәм можна? Мәйтәм буларны балаларга бүлсәң. Бүлегез, миңа аның кирәге юк дип әйтә иде. Бүлегез кирәге юк, булмый улым, булмый дип әйтә инде. Без барып җибәрдек. Бүгенге көндә бу балалар белән без аралашабыз. Кемгәдер ул реанимациягә, башка теге реабилитацион центрларга китте. Кемгәдер коляска алды, шул акчага бит. Мин барып гырланам, менә бу әйбер өчен. Әни ярдәмендә күпмедер балага күпмедер акча җыелды. Мен теге 1 грамм укымын бу әйбергә. Миңа узган ел гына әле без синең әниңгә булышкан идек, шул акчаны кире кайтарамыз. Мин кайтарам. Бүгенге көндә менә миңа күпме бар. Бүгенге көндә миңа кемнәр уйлый бүгенге көндә уйлый. Без сиңа әниңгә акча, мин һәрберсеннән карталарны сорап алам. Бөтен нәрсә бирми. Мәйтәм, мин сезгә бу акчаны кайтарам. Һәрберсенә җибәреп барам. Кем миннән сорый, җибәреп барам акчаны. Әгәр дә хәзер бар икән уйлаучылар, карап утыручылар, кемгә вакытта әйткән, әгәр кирәк икән акча, мин кире кайтарам. Ул карта номеры күренә бит, ул кемнән килгәне күп. Кемдер җибәргән акчасын җибәрә, карта номерларына хәтле. Менә шул вакытта мин бит мошенниклар да булырга мөмкин. Мәйтәм, җибәрегез, миңа квитанцияны җибәрегез. Мәйтәм, мин сезгә җибәрәм бу акчаны. Кемдер юкка чыга, квитанциясы юк. Сорагач дигән. Социаль челтәрләрдән нәрсәгә язмыйлар. Теге әле дә бара бу вална дип әйтәсең. Бара-бара, хәтта менә безнең үзебезнең шушы бизнес буенча берәр чараларда, мәсәлән, шул чит илдән берәр фотографиялар куйсам бит, әлбәттә берәрсе яза, менә кешедән акча җыеп, чит илләрдә йөрисез. Менә шулай, менә Азат әнисенә дип җыйды да, мин инде җавап бирмим. Әйтәм, бу кеше бит инде үзе бердән акча бирмәгән. Мөгаен 100% ышанычым юк, ләкин 99% бирмәгән кеше яза бердән. Икенчедән, бу кеше бит дөрестлек эзләп язмый. Бу дөрестлек ачуны, кеше ачуны эзләп. Мин аңа ни өчен аңа нәрсәдер җавап бирергә. Шунда үземә нәтиҗә ясап куям. Әстәгъфирулла, тәвбә, кеше бәндәдән курыкмаса да, нишеп Алладан курыкмый икән дип уйлыйм. Хәтта ки ярар син аны күңелең җитеп биргән икән, син савап алдың. Аның бит аннарысы бит ул акча өчен җаваплылык. Синең өстә, мин аны әйтәм, ул бит мәйтәм Азат өстендә җаваплылык. Сез ник мәйтәм шулай язасыз? Сез хәзер мәйтәм, шулчы нене биргән садакагызны или сез үзегезгә гөнаһ кына аласыз. Азат ул акчаларны балаларга биреп мәйтәм үзенең савап эшләде инде. Сезгә дә ярдәм итте савап эшләргә. Мин баштарак яза идем, аңлатырга тырыша идем. Аннары аңладым, бу кеше бары тик шул ачуыннан гына яза. Biz ittік енді өзімізден де Алашқа бүгінгі күнде барлық төлесей білен төлеп бітірдік бұл evler бойынша. Біздің сатылмыш қалды ипотекада болған квартираны. Аны сатып болмайды. Башқаша сатып болмайды. Болса аны да сатып әнені алып қалыра тырышырық деген. Мен хәтерлесем, машинаны да саттың. Машина саттық, бар айберін саттық енді. Концертні киімдерді тіктірмедік, біз жырлар ясатмадық. Bizga aytani, sizga kerak, sizga bu dolqlaringizni to'lar uchun, hali ajatlaringizni to'lar uchun sizga ishlarga kerak deb shunday birlarda bor edi. Chiqdik, Xudoy bera ol. Endi менә тапшыру закрыгын ахырына якынлаша, синең белән сөйләшеп утыру шул хәтлек рәхәт. Без синең белән көн аралаш күрешәбез, ләкин болай рәхәт итеп сөйләшеп утырган юк. Ачылган юк. Менә бәхет синең өчен нәрсә? Бәхет минем өчен бүгенге көн. Бүгенге көндә мин бәхетле. Мин әле дә ничек ышанып беләсеңме? Эш балам булганга. Ышанам мин алсайдым митем булар безнеке менә идем. Кай вакытта теге уйлап куясың бит әле шунда. Хыял бар ия безнең. Минем шунда әйтергәндә яр бар ия, минем шул яшемә, шул булырга тиеш дигән бар ия. Мин бүгенге көн яшемә бар әйбер шулар барсы да үтәлде.
Elhamdülillah. Allah'a şükür, evet. Benim alsuğum var. Benim bir tuğanlarım var. Benim için janıp tıratırgan, bir-birimiz için bir kaşan kaldırmayacakız. Tamaşaçıların? Tamaşaçılar, icata kelgende, evet. Tamaşaçılar var bizning. Allah'a şükür negine etse de, turmuştan negine olsa da, yıldan yıl artıp tıralar. Bizning yakın tiremizde heybet kişiler. Bizning көңілібіз чиста, иебізде барсыда әйбәт, нәрсегіне сөйлеселер де, нәрсегіне әйтселер де, кімдердер. Мен бүтін кіші бойынша айтмаймын. Бүтін кіші де бір түгіл. Бүтін кіші бір түгіл. Ләкин бар, қайбір кішілер бұл сөздерге менға бары бір. Мен әлек бір қаты өзім алатырған болған болсам, қайбір сөзді, бұл мүмкінде мен грамда қылағым алмайым. Бірей бірінде әне тұрында айталарым. Başqaları turunda aytırım, alsı bilen bizden turunda aytırım. Dege Ruşat ötken menga pa barabanu. Men özüm için yaşayım. Şulay dürüst. Öz gailem benim balalarını özüme östürese. Menga birovdan östürüp bermeyecek, birede okutmayacak, başqa yerde. Özüm için men ijat etdim. Bizning tamaşaçılarımız. Onlar bizniki. Алар киләчәкләр күпме генә булса да, алар безнең концертка киләчәкләр. Әлбәттә, бүгенге көндә бөтен артист та Казанның зур залларын тутырып тамашачы җыя алмый. Һәм менә бу сезнең еллар буена, еллар ул бит 1-2 елда гына туган әйбер түгел. Еллар буена куйган хезмәтегезнең нәтиҗәсе. Шулай бит? Инде ул 1 елда гына килгән әйбер түгел. Унлап менә без инде иҗатка безнең алсы белән бу ел 15 ел булды. Мөгаилә кырганыбызга. 13 yıl biz profesyonel sahnede deyip sanasaq da, men indi qısqartamay bit, sonlarını şuшы yıl davrında işlenilgen iş deyip olayım. Var bir icat bizniki. Biz bunu bilen yaşayız. O ruhi yazık. Менә тапшыру ахырында тагын бер генә сорау бирәм, шундый тәмле сорау бирәм әле. Кыз әтисе булу ничек ул бит синең хыялың? Ул менә теге бәхет дигәннән 2 малайдан соң бу минем узак күптән көткән хыялым. Чөнки алсулар үстеләр 2 кыз 1 малай. Biz üstlük 2 malay, 1 kız. Metem ortasında şurada 1 kız bular diye. Şimdi olsa bizden ayta yok, mine malay gına tuva, malay gına tuva, malay gına tuva. Men nişiktir baror şanı var ya. Men bit biz balap qaytabız dep uylamadık da men bütünlüğü bilmedim. Men Malsu'nun balap qaytasın aptekada gına bildim. Daruxana kirgeçkine. Menga darular kerekti, spesifik. Biz bitin irler nersen yani tepşilikte turmayım. Kirdim de endi men. Metem şunu mine Metem xatınlar şunu evler kerek, metem bir güzel. Biri benim adılar men aytam. Metem yok. Metem yok. Bu bit biri men metem ni moş bit. Metem ni moş, metem birigiz. Metem sırada başqa bir gedir metem. Bura şey etkendir menese metem yok. Nus men aytayım diye Ruşat. Но вы все равно спросите, пожалуйста, у жены, может она беременна? А мен başqa şik kirdim. Metem неужели metem meni soqlab jeri нәрседер? Qo'ydim aytam, menga shulay deb dirishdi. Edi. Qiz ekanini bilgach, men butunlay. Chunki men kibitlar ekansan aytam, olsam aytam, qiz bo'lsa shunday ko'lmaklar olib berayim. Boshda kun oralash ko'lmak tashidim. Narsa ko'rsam shuni olaman. To'g'ri, narsa ko'rsam-da, ondan so'ng to'xtatdilar meni. Qo'yan kiydirib bitirib biz bu qizga deb. Degi kishirayib bitabit deb. Nechikdir ikkinchi tilda. Mana sening Zifa yonindagi hislaring. Oy, eti kızı. Eti kızı, nişik deb aytayım, bizning ikinci tilin məhəbbət anamdı. Ol aytlar bitəli, eti bilen kız arasında nindiri jiplər bula deb, men bilmeydim anda. Nişik indi jiplər bula, bala bitini barsılar. Malaylar da olar, malaylar benim dostlar. Onlar benim buluşçularım, ikisi de. Onlar benim zurlar. Kız, ide şekeri, ulisan. Asuna da, bütün xатын qızını da ətiləri, əmləri üstürgənlərdir, nəq min tiləgənçə. Onu birövdə tigi burşımasın, eybət giyevləksin. Mətem əminə şuşu kilib jetdi. Mətem men bit qadir şuşu uylarını özüm uylayalam, Asunun ətisi uylağan uylarını. Mən şul tigi nişikdir ikinci dünya қазірден уже күйеу турында ойлаймын. Не күйеу өләгір екен деп. Өзім бай текшіріп аламын деп. Әйбір енді. Емышақ, тәмлі жеймін, шешегім деп ертем мен. Шулай. Шулай болсын, мына шушы сені талаш көзімі. Бүтін кіші бала бар.
bu тапшыруга келгәч, мин үземнең хисләремне сөйлим. Әлбәттә, мин үзем сорадым бит синнән. Әйе. Тамашачылар да килешәләрдер. Азатна шушы Алсу белән икегезнең шушы тырышлыгыгыз белән, хезмәтегез белән корган гаиләгез дә, ирешкән уңышларыгыз да һәр вакытта да бәрәкәт китереп торсыннар киләчәктә. Балалар исән сау булып, иншалла. Чөнки тормышның бер законы бар, бер кануны бар аның бит. Без һәр бөтен нәрсә өчен дә түлибез. Яхшылык өчен дә түлибез, начарлык өчен дә түлибез. Начарлык өчен без яхшылык белән, яхшылык өчен инде бер авырлык белән түләргә туры килә. Шуңа күрә инде бу син менә шушы кичергән кыенлыкларың, шушы гайбәтләр өчен, кичергән шушы йөрәк авыртуларың өчен менә бу әҗер булсын иде. Һәм менә шушы бәхтең гомерең буена озата барсын сине, иншалла. Инде тапшыру тәмамлана, тамашачыларга нәрсә әйтерсең икән шушы урында? Мин нәрсә әйтим? Менә бүгенге көндә үзебезгә, үзебезнең гаиләбезгә, якыннарыбызга нәрсә телим, үземә тормышта ни телим, һәрбер тамашачыга шул ук теләк. Булгандыр, фәрештә, бу дөньяда фәрештә юк, фәрештә кешеләр юктыр дип уйлыйм. Миндә фәрештә түгел. Минем дә хаталарым бар, минем дә гаепләрем бар, башка гаепләрем дә. Ул хаталар булырга тиеш, киләчәктә хата эшләмәс өчен. Ул ялгышлар булырга тиеш, киләчәктә ялгыш эшләмәс өчен. Шуңа күрә берәй-берне курыкмыйк, барсы да әйбәт булсын, һәрберегезнең эшләгез, эшләгез. Барып чыгымы, юкмы, барып эшләгез. Яратасыз кеше, яратыгыз. Гаиләгездә әйбәт булсын барсы да. Киләсе елларга тынычланып, күңел тынычлыклары белән исән сау тагын бәйрәмнәрдә, матур мизгилләрдә генә, шатлыклы хәбәрләрдә генә күрешергә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Яна бик зур рәхмәт. Амин, шулай булсын. Шундый рәхәт булды бу. Үзеңә рәхәт инде. Кайтасы да килми. Рәхмәт сиңа шушындай ихлас әңгәмә өчен. Чын күңелдән тамашачылар да миңа кушыладыр дип уйлыйм. Инде мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүгенге тапшырудан сез инде Азаттан шул хәтлек җылылык бөркелә, позитив бөркелә. Әгәр дә шушы позитив белән сез дә күңелегезгә җылылык алгансыз икән, без бик шат булырбыз. Тагын бер атнадан күрешербез. Иң мөһиме исән сау булыйк.